Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбин Вәлиева бүгінгі шығарылышының төп темалары. Иң-иңнәре сәхнәгә менде. Түбән Камада бір юлы 3 һөнәри чемпионат җиңүчеләрен хөрмәтләделәр. Ярдәм янәшә. Түбән Камадан Дагыстанга гуманитар йөк җибәрделәр. Тыл һәм фронт алар һәр чак бергә. Хәүф катарсыз дип әйтәләр миндә. Тизрәк җиңеп кайтуларын телибез. Игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары антидрон пәрдәләр ясыйлар. Үзәк мәчетне торгызуда катнашкан. Безнең Зәлия апабызга 94 яшь. Ул инде үз аягында камера кылда, розаларын тотты, намазларын укып, шундый актив тормыш рәвешен алып бара. Тыл ветераны Зәрия Вәлиуллина 94 яшен каршылады. Сөенечле вакыйга. Театр артистлары Юрий Павлов белән Гүзәл Шамарданова 4нче тапкыр әти-әни булганнар. Шәһәрне лайыклы тәкъдим иттеләр. Бүген Түбән Камада бір юлы 3 һөнәри чемпионат җиңүчеләрен хөрмәтләделәр. Обилимпикс профессионаллар һәм 2025 ел нәтиҗәләре буенча СВО чемпионаты призерлары. Алар төрле юнәлешләр буенча үз осталыкларын күрсәттеләр. Тәбрикләү тантанасында безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Кирпичтә салалар, компьютер программаларында беләләр. Менә алар һөнәри осталык бәйгесенең төбәк чемпионаты җиңүчеләре. Һәр номинациядә укучылар, студентлар һәм белгечләр аерым чыгыш ясый. Бүген тантаналы мизгел, сәхнәгә иң-иңнәрне чакыралар. Компетенции сварочной технологии. Категория специалисты. Бүләкләү тантанасына Түбән Каманы лаеклы тәкъдим иткән балаларның ата-аналарын да чакыралар. Һәр гаиләгә район башлыгы исеменнән рәхмәт хаты тапшырыла. Педагоглар тырышлыгын да билгеләп үтәләр. Нижнекамская школа-интернат для детей с ограниченными возможностями здоровья. Түбән Камада бір юлы 3 һөнәри чемпионат җиңүчеләрен хөрмәтләделәр. Булар Обилимпикс профессионаллар һәм 2025 ел нәтиҗәләре буенча СВО чемпионаты призерлары. Барлыгы 8 алтын, 6 көмеш һәм 10 бронза медаль яулыйлар. Татарстан җыелма командасында Түбән Камалар төркеме иң югары күрсәткечләргә ирешәләр. Хәзер Обилимпикс 2026 чемпионатының сайлап алу этаплары илнең барлык төбәкләрендә уза. Гөлия Нигъматуллина, Алмаз Кашаев, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Камадан Дагыстанга гуманитар ярдәм җибәрделәр. Тартмаларда иң кирәкле әйберләр, озак саклана торган азык-төлек, кием, салым, шәхси гигиена чаралары, дарулар. Җыелган йөкне волонтерлар Казанга илтеп тапшырачак. 24 апрельдә зур фура адресатка кадәр юл тотачак. Исегезгә төшә, апрель башында Дагестан республикасында көчле яңгырлар яуды. Нәтиҗәдә меңләгән йорт су астында калды. 6000-нән артык кеше зыян күрде. Бу акция тагын бер тапкыр шәһәрдәшләренең катлаулы хәлдә калган кешеләргә ярдәм итәргә әзер булуын күрсәтте. Игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары антидрон пәрдәләре ясый башладылар. Бу ятмә шәхси составны һәм блиндажларны дошман күзеннән саклауның иң нәтиҗәле ысулларының берсе. Алгы сызыкта аларга ихтыяҗ зур. Бу эштә өлкәннәр дә, яшьләр дә, гомумән вакыты, теләге һәм кул эшенә сәләте булганнар катнаша. Сез дә үз өлешегезне кертә аласыз. Пәрдәләр үрү өчен материаллар гуманитар ярдәм җыю пунктында кабул ителә. Аның адресы Химиклар проспектындагы 72 Б. Аларга бүгенге көндә беренче чиратта исән-сау булып, моны хәүф катарсыз дип әйтәләр миндә. Тизрәк җиңеп кайтуларын телибез. Әлбәттә, тизрәк җиңеп кайтуларын телибез. Шул инде. Без инде моны тылдагы кешеләр монда аларга ничек мөмкин булганча без аларга булышырга тиеш. Без аларга монда ныграк булсак, булышсак, аларга да анда җиңелрәк була. Макс мессенджерында халыкны гадәттән тыш хәлләр турында кисәтүче махсус канал эшли башлады. Ул РСЧС Республика Татарстан дип атала. Максаты пилотсыз очу аппаратлары һәм ракета һөҗүме куркынычы янаганда тиз һәм төгәл мәгълүмат җиткерү. Элек шәһәрдәшләргә SMS хәбәр килә иде. Хәзер исә актуаль яңалыкларны мессенджер аша белергә була.
Безнең чыгарылышларны Интерның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Тыл ветераны Зәрия Вәлиуллина котлаулар кабул итә. Мөхтәрәм Түбән Камылга 94 яшь тула. Аның бала чагы сугыш елларына туры килгән, авыр эшкә өйрәнеп үскән, урман кисүдә катнашкан, фронтка ыек башлар бәйләгән. Түбән Камга тормыш иптәше белән шәһәр төзелешенә дип килгән, үзәк мәчетне торгызуда катнашкан. Бүген балалары, оныклары кадер хөрмәтендә яши. Тулырак алдагы материалда. Вот приехали вас поздравлять с вашим днем рождения. Benim şu çiçeklerim alalım oturup kime? Bu çiçeklerim alalım. Чәчәк бәйләмнәре, ихлас котлаулар тыл ветераны шатлыгыннан күз яшьләрен яшерә алмый. Туган көне белән котларга бу кадәр кеше килер дип уйламаганда, балалар чыгышы Зәрия Вәлиуллинаны аеруча дулкынландыра. 14нче лицей укучылары шигырьләр өйрәнгәннәр. Сез шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм якын, шул кадерле җирдә хакыгыз. Зәрия Вәлиуллинага 94 яшь тула. Хәер, ул 2 елга өлкәнрәк тә икән. Әтисе кызының яшен махсус киметкән. Аның бала чагы сугыш елларына туры килгән. Авыр эшкә өйрәнеп үскән, урман кисүдә катнашкан, фронтка ыек башлар бәйләгән. Түбән Камага тормыш иптәше белән шәһәр төзелешенә дип килгәннәр. Үзәк мәчетне торгызуда катнашкан. Безнең әбиләребез бик күп. Безнең Зәрия апабызга 94 яшь. Ул инде үз аягында камил акылда, розаларын тотып, намазларын укып, шундый актив тормыш рәвешен алып бара. Ул кызы тәрбиясендә тәрбияләнә. Кызы Гөлфия апа аны менә яшь бала карар шикелле карый, ихтирам итә. Без аны үзебездә хушлар булган бер сындырга килеп, уларның ашагачта авыз кыйларына куллар куя, кулларын юдыра, кулларын сөртә. Менә шундый матур тәрбияле тормышта яшь безнең Зәрия апабыз. Аларга озын гомер, киләчәктә дә менә шундый камил акыл белән исән-сау насыйп булсын яшәргә, озын озак гомерләрдә. Гөлфия апага зур рәхмәт. Зәрия Нәбиеваның гаиләсе зур, 3 баласы, оныклары, оныкчыклары бар. Күршеләре дә мөхтәрәм шәһәрдәшне ихтирам итәләр. Ачык йөзле, ярдәмчел, кунакчыл диләр. Тыл ветеранының шушы яшькә җитүен якыннары гел хәрәкәттә булуыннан күрәләр. Гөлия Нигъматуллина, Алмаз Кашаев, Максим Липин, НТР яңалыклары. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театры артистлары Юрий Павлов һәм Гүзәл Шамарданова гаиләсендә сөенечле вакыйга. Парның 4нче уллары туды. Балага Камал дип исем кушканнар. Сабыйның 3 абыйсы бар: Бәхтияр, Билал һәм Баязид. Юрий белән Гүзәлне театр кавыштырган. Алар иҗатта да, тормышта да һәр вакыт бергә. Мәхәббәт, үзара аңлашу һәм бер-береңә тирән хөрмәт бәхетле гаиләнең төп нигезе шул ди танылган артистлар. Әгәр сезгә яңалык ошалса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич көн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.